Восход, по-моему, Восход иде теге җиңел. Аңарда инде теге бабай да йөргән, теге дә йөргән, бу да йөргән, теге покол из поколения в поколение. Ул әлбәттә, ул бит буыннан буынга. Гаиләнең шәҗәрәсендә була торган әйбер. И вот, видимо, минем буын теге настолько теге, ну, ну, техника, ну, гаражда ята, йөрми, нәрсәгә кирәк инде ул. И бер заман что-то уянып алды. Кая матай бар бит әле. И әти. То есть син до этого ул кызыксындырмады да мени? Юк. Вообще. Ул бит кемнеңдер хыялы, беләсеңме син? Вот. Ә, ми, ә миңа ул просто изначально әйттеләр, да, кабынмый ул. Ну, кабынмасын, ладно, ятсын шунда. И вот бер заманда теге чук кабынып алды, короче. Мин әйтәм, кая нитеп карыйм әле мин моны. Сүтеп аттым, короче, җыя алмыйм. Әтигә бардым инде, мин әйтәм, әти, әйдә, ни, әти бит инде тоже, ну, малайның уянган, интерес, техника, әйдә, җыябыз. Җыйдык. Брун, кабынды, короче, нифига.